Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең игътибарга ярдәмле Ислам хәйрия фондының игелекле эшләре турында сөйләүче чираттагы видеожурналыбызны тәкъдим итәбез. Ул Ислам диненең асылын тормыштагы гамәлләр һәм кеше язмышлары аша чагылдыра. Бу хакта алдагы берничә минутта. Февраль айында ярдәмдә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен интернетләндерү курслары тәмамланды. Нинди генә язмышлы кешеләр белән очрашмадык без анда. Күрмәүчеләрнең нинди кешеләр рухлы булуын ассыкландык. Күзләребезнең күрүенә мең кат шөкер иттек. Күрмәүчеләр күңелендәге хис кичерешләрне, аларның фаҗигасын тулысынча бу кешеләр үзләре генә аңлыйдыр. Әмма ярдәм интернетләндерү үзәгендә бу хис кичерешләрне уңай итү һәм күрмәүчеләрнең күңелләрендә өмет һәм киләчәккә ышаныч уяту өчен барысы да эшләнә. Дин кардәшләребез курсларга изге Коранны укырга өйрәнергә дип максат куеп килә. Ярдәмдәге интернетләндерү курслары программасы да бу изге максатка ирешерлек итеп төзелә. Чөнки изге Коранны укырга өйрәнү җиңел түгел, зур тырышлык куярга кирәк. Иңлек Брайль системасы буенча укырга һәм язарга өйрәнү, бармакларның сизгерлеген арттыру өчен махсус күнегүләр ясала һәм йөртүчеләре дәресләре кертелә. Массаж да үз файдасын бирә. Мим. Бирай алифасын үзләштергәч тә укуда үҗәтлек кирәк. Бетмәс тикәмәс ноктадан торган хәрефләрне бармак ишләре белән капшап, тыйымлап уку җиңел түгел. Дәресләргә кереп утырсаң, кайберәүләрнең бармаклары июнда күрәсең. Кайберәүләрне киендә авыр эштә эшләп, тупасланып, тиреләре калынайып беткән була. Әмма Бирай шрифты буенча Коранны укырга теләк шулкадәр зур ки, әбиләр һәм бабайлар үҗәтләнә-үҗәтләнә, курсларга фәләнче тапкыр килүендә булса да, Коран язуын үзләштерә башлый. Изге Коранны укуын тәмамлагач, мәктәп елларында күзләре күрмәс булган алабуга егетте Алмаздан Бирай буенча Коран өйрәнү серләрендә сораштык. Ул Коранны башлап өйрәнүчеләргә киңәшләрен дә бирде. Монда бөтенсе дә үзеңнән тора. Күп тырышлык кирәк менә өйрәнер өчен, укыр өчен. Әгәр дә тырышасың икән, барысы да килеп чыга. Өйрәнгәндә иң беренче чиратта шул хәрефләрне ятлауга авыррак. Аннан соң бит әле кагыйдәләр дә бар. Шуларны да истә тотырга кирәк. Барысын да исте тұтып болмай енді аның, но тұтып өл үшін исте тұтырға тұршыға керек. Дұрыс оқу үшін, қаталар ясамас үшін. Кеше еткен еден қарифтар қошылып кетеді. Айе, оқығанда міне алар бет ені шатыралар. Қаракәлер, нелер, қошылып бірге шылай кетерге бет мүмкін. Шоған көрі оқығанда бірінші ратта ошықмасқа керек. Қарбір қарифіні танып, әкірін-әкірін шылай Алмаз белән аралашкач, мин үзем өчен бер хакыйкатьне ачтым. Коръан укырга өйрәнү, ярдәмдә алган белемнәр аның фикерләвен, тормышка карашын үзгәрткән, тормыш сынауларын үтәргә җиңеллек биргән. Алмазның тормыш турында кайбер фикерләреннән соң күзләргә яшьләр килә. Күзләр күрми башлагач, беренче вакытта бик нык авыр иде. Аңламадым, нәрсәгә микән бу, ничек микән, бик нык авыр булды. Ә менә инде ярдәмгә килгәчтен, мин үзем өчен аңладым, бу сынауны Аллаһ Тәгалә миңа белеп биргән. Әйтәләр бит, үтәлмәслек сынаулар бирелми дип. Димәк, мин бу сынауны үтәләм. Димәк, минем бу сынауны үтәргә көчем җитәрлек. Мин аны үтәргә тиеш. Менә монда алган белемнәр турында син әйткән, аларга җиңелрәк үтәргә ярдәм. Менә бу алган белемнәр, әйе, ул менә Коръанны үзен уку да җиңеллек бирә. Теге күңел өчен. Аңлыйсың үзеңнең бу язмыш сынавы. Ну, язмыш сынауларын үтәргә җиңелрәк инде. Коръан белән бергә. Монда беренче тапкыр килгәндә әле мин, ну, бөтенләй аңлап бетермәй идем. Ну, ничек нәрсә. Менә Коръанны өйрәнә башлагач, теге хәрефләрен баштан ара укый башлыйсың бит инде. Ничектер күңелгә тынычлык керә. Күңел уже үзе сорый. Коръан укуны. Коръан укыганда күңелдә тынычлык, рәхәт. Коръан укый башлагач, менә
нәрсәгә яшәгәнеңне аңлый башлыйсың. Теге тормышның мәгънәсе туа. Вакытың бушка узмый. Нәрсә беләндер шөгыльләнәсең, Коръән укысың инде шул шәрәттә. Файдалы үтә вакыт. Шул файдалы үткән вакытлар өчен күңел шатлана инде. Буш үтми вакыт дип уйлыйсың, теге әлә нинди кирәкмәгән эшләр белән шөгыльләнмисең. Монда инде бигрәк тә. Теге беренче шартта инде Коръән. Ярдәмдәге вакыт бик якты хисләр белән минем тулы. Монда беркайчан да күңелгә авырлык сизгәнем юк минем. Әйе, мәктәпкә килгәнчә әле нинди авыр хисләр була иде. Ничектер теге әйтәләр бит әле кайр вакытта яшисе килми дигән. Монда йөри башлагач инде андый уйлар тумый башта. Син инде беләсең нәрсәгә син яшәгәнеңне. Син инде тырышасың яшәргә. Бу сынау бирелгән икән, син аны үтәргә тиеш. Пермьдән килгән кызыбыз Лендага да тормышта күпне күрергә туры килгән. Ятим бала интернатта үскән. Тәрбиячесе Әмира апаны үз кызы итеп кабул иткән. Иш бала янына 4-нчесе дә сыйган. Линда адаптив дзюдо белән дә шөгыльләнә. 2017 елда күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр арасында бөтен Россия ярышларында 3-нче урын алган. Дзюдо буенча спорт мастерлыгына кандидат. Россияны паралимпия җыелма командасына керү мөмкинлеге бар. Линда бер ай буенча Коръәндә шыма укый. Бармаклары кагаз өстеннән йөреп кенә тора. Дзюдо белән шөгыльләнгәндә ул физик яктан ныгыса, Коръән укый башлагач рухи яктан ныгыган. Аллаһ Тәгала рәхмәтле мине кешейде. Миңа Коръән укый башлагач бик күңелемә тагын да яхшырак булды. Мин әле уйлый идем. Минем шул дзюдо гына булса, мин нәрсә эшләр идем? Мин Коръән булса, ул тагы да яхшырак икән. Аллаһка шөкер дим. Барына да шуны телим. Кем Коръән белми, өйрәнергә, укырга һәм дин юлыга кем кермәгән керсеннәр, Алла телеп. Аллаһ Тәгала үзебездә калсыннар. Барына да шуны телим. Күрмәүчеләргә һәм күргәннәренә курыкмасыннар. Егылсалар, яңадан басып торсыннар, китсеннәр алга. Гомумән, Линданың да, аның әнисе Әмира апаның да ярдәмгә килгәч, тормышларында бик күп нәрсә үзгәргән. Безнең тормышка карашыбыз үзгәрде. Менә без Коръәнне укый башлагач, нәрсә ул яхшылык, нәрсә ул изгелек, барын да тирәннән өйрәндек, барын да аңладык. Без күп нәрсәне моңа кадәр аңламаганбыз. Менә хәзер Аллаһның кушканнарын тыелганнарыннан тыелып яшәргә тырышабыз инде. Без Аллаһ юлыннан барырга тырышабыз менә. Бөтен каждый атлам нәрсәләрне уйлап атлыйбыз. Һәр адымны атлап, уйлап яшибез. Монда бассак нәрсә була? Моны әйтсәк, әйткән сүзләрне уйлыйбыз. Кешене рәнҗетсәк, бик кеш булар, кем безгә бер кем дә рәнҗимәсен дип яшибез. Кешеләргә һәм бөтен кемнәр хайваннардырмы, нәрсәләрдерме күрәбез, шуларга да рәнҗемәсеннәр дип рәнҗетмәскә тырышабыз, яхшылык эшлибез күйде. Казаннан Миңгелсем апа Ахмәтҗанова исә ярдәмдәге курсларны бик яхшы мәктәп дип атый. Менә килдем белем алыр өчен. Без бит инде китап, Коръән китабын болай по-зрячему инде күрүчеләргә кебек укый алмыйбыз. Менә бармак белән укыйбыз инде. Менә ирен шуның өчен иренәбез инде. Менә монда бөтен сүрәләр язылган инде. Кайсы сүрә, нинди сүрә. Менә шуннан укыйбыз, иренәбез, иретәләр безне. Особенно менә быел Дауд хәзрәт
Мег ребят курните, мега бик шада, конечно, он умный, доносит доходчиво. То есть бельген узенин бельген блемнерен без гавире. Программа, конечно, насыщенная. Ты сюлем дага шекелтул, она зине нам отдыхать давали. Я и тревирелерим раз. Ну ничего, ничего. Кирек, блем алла кирек. Пусть насыщенный программ, пусть білімдерін бізге көбірек берсіндер, біз көбірек оларға тиіш, үйренірге тиіш, терпеливі үйреніп, нетерге керегінде, өзі бізге ол білімдерін оларға. Енді менден қайт-қайт сұрасалар, енді менде оларға өзімнің білген білімдерін мен көршілерге де беремін енді ала берса. Уфадан Салават абы ердемге келіп, өзінің балаша қиялын тұрмыш қашырған. Изгі Құранны ғарапша оқырға үйренген. Сулейманда намазға басқан. Салават абының бір көзі көрмей, енді екіншісі де ұмылырға ұзақ қалмаған. Әмі ғылым алу тілеген бұғына тоқтатып қалмаған. Менің бәлекейден қиялым бар. Менің әті әне шул ғарап қарифлерін, ғарап шауғығандар. Оларының жазмаларын көріп, менің де өреті өзәлілігі шалар өзінікін өрен, бізге не кілді, іш көп бетінде олды. Шының үшін менің қиялым бар, шушы ғарап шауғығандарға деп. Аллаға шүкір, мен ғарапша үйрендім. Әйбет қазір, әтілі түртілі болса да, шол электронный луп арқылы ғарап жазмаларын оқи алам. Ердемге келгеш мұнда коллектив уже, несек деп айтыргайынды, коллектив уже біздің нені көтеріп жібәрі рухымызды, күш берген көк, спину чувствуем делер, друг другу помогает. Один за всех, все за одного, деген көк. Коллектив бір-бізді поддерживайды, бір-бізді помогайды. Кімдір менен көбірек біле, кім өзі білген әзірек бөліше менен білен. Кімдір менен әзірек білген, бірінші келген іптешілер бар, вопрослар біле, бізге сұраулар беріп, шол оңына тарға тұрша біз енді. Рухи жақтан күш беруде, Ярдемдегі курслар бик зур ролі бик зур ролі не ярдемдегі бик зур ролі не шушы ярдем мәшетіндегі біздің бірге жиылышу бір-бірі бізге поддержка нық зор поддержка мұндағы программалар бик әйбет бик придуманны экскурсиялары да массажлары да бізге мұнда Құран бойынша ғана түгіл, бізге мұнда здоровьені пәттігі нығытырға, өзі біз тазалықны нығытабыз, лечение получаем какой-то профилактику, бүтін жақтан да мұнда программа әйбет ойланылған. Біз мұнда келеміз санаторияға фәлен барған көк программа білен. Культурны массовы еште олып барыла, физкультуры да ясала, массажлар да дүріс шыланылғанды. Парықларға да олып барылар барса, менің ойым бойынша бек дүріс шыланылған. Ердемдегі курсларға келген көрмеушілер қамнашар көрушілер массаж сеансларына шифаттабы. Бұл сеанслар бір яқтан сәлемәтлікні нығытса, екінші яқтан түрнәтләнің ұзышыларға өзілерін шаншыларға етіп қысетерге мүмкінлік бере. Шенке көрмеушілерінің бікірайы беріп, ұмартқа бағана сызиян көре. Мұскулар ғылк еріңкі қалда тұра. Дағалар ятлағанда, қырәні ұқырға үйренгенде де, бұл сеанслар бік нық ердәм ете екен. Мұна бұл сеанслардан соң өзімі яқшырақ хесетем, тәндән елдері жеңілік. Баш мәселесінде де, қан еріші яқшырған шекілі ойлар ашығырақ. Досынша айткенде мені массаждан өзім үшін яқшы мейлеріне енді, яқшы хиситам өзімді. Бұл массажды кресло бек болша аяқларға, құлларға, арқаға, мойынларына массаж бітті. Шол массажды кабинетінен креслодан соң чыққач рәні үшін, ядлар үшін, дұғаларына, нелеріне бек оңай. Массаж сеанслары құрәні ұқырға үйренгенде бір яқтан файда берсе, ерт үшілері қам құл үшіленмәлері дәрісілерінің екенші яқтан ердәмі бек зор. Қаттеке бейелі бітіргісіз деп әйтір едім.
Менә бу матур-матур кулышларын күрәсезме? Булар гади кулышлар гына түгел. Шушы матур әйберләрне эшләгәндә күрмәүчеләрнең бармаклары сизгәрәк була башлый. Коръәндә нукталардан торган хәрефләрне җыеп укуда җайлырак, җиңелрәк була. Вак-вак сәйләннәрдән агачлар, чишекләр җыеп ясаганда, күрмәүчеләр гүя коръәндәге битмәс тикәнмәс калкып торган нукталарны барлый. Бармакчылары язылып китә, тыемчанлыгы арта, күңел дә үсә. Безнең бармакларыбыз, күзләребез бит алар ди күрмәүчеләр. Ул бисерләр бик бигрәк яхшы кулларыбызга, бармакларыбызга. Без бер ай буенча укыйбыз, бармаклар белән укыйбыз. Шуларга күрә безгә бик бик әйбәт бисерләрне кулларыбызга тотарга тыя башлый, тыя булабыта бармаклар белән сайт иткәндә бисерләр белән бигрәк әйбәт безгә. Өйрәнергә дә, ясарга да, үзебез уйлап-уйлап, нәстә эшләгәннәребезне бисерләрдән ясыйбыз. Роза чәчәкләре дә ясыйбыз, веткалар да ясыйбыз. Алма агачлары да ясыйбыз, алмаларын да куябыз. Бөтен нәрсәләрдән бисерләр безгә, бисерләр белән бик яхшы. Һәммә бисерләрдән генә ясамыйбыз монда. Без монда хәзер аны тәлинкәләргә, бөтен ниләр белән, кукурузлар, борчаклар, ярмалар, бөтен нәрсә белән без тәлинкәләргә дә ябыштырып, пластилин ябыштырабыз, аның өсләренә ябыштырып, һәр берсен Ләйсән ханым әрәтеп тора безгә. Рәхим апа, менә шушы бисер белән эшләгәннән соң Коръәнне укырга җайларакмы? Җайларак. Бер айдан укырга җайларак. Бармакларыбыз бигрәк тоя. А тут болай тоймаска да, ул безгә точка эзләргә кирәк. Ә ата бисерләрдән эшләй башлагач, без бик кулларыбызга рәхәтлек бирә, кулларыбызны туйдыра, укырга да җиңел. Тотып, бәләп ясып куяннарны, әбаларны инде ата бисерләр белән. Шуның өчен без күрмәсәк тә, бөтен нәрсәне тоеп торабыз. Кулышлары белән шөгыльләнүнең файдасын яшьтән Брайль буенча Коръән укырга өйрәнгән Линда да югары бәяли. Бармаклар онытмалар хәрефләрне. Алар бөтен нәрсәне сизәләр. Аллаға шөкер. Ну, тие карт әбиләргә карыйм да минем аларны жәлдем кашакны бармаклары сизмибез дип юйлар кайсы. Аларны жәлдем мин. Улым Аллаһ Тәгалә рәхмәтле мин шул яшь чагымда килгәнем өчен, монда өйрәнгән өчен. Хөрмәтле тамашачылар, бүген без сезгә ярдәмдәге курсларның миссиясен тирәнрәк ачып салырга. Изге Коръәнне укый башлагач, никадәр кешенең фикерләве үзгәрүен, тормышка мәхәббәт белән карый башлавын, иң мөһиме рухи яктан ныгуын күрсәтергә тырыштык. Мөселман өчен иң зур бүләк ул изге Коръән. Ә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар ябылышында әлеге изге гамәлләрнең башында торучылар һәм хәйриячеләр шәкертләргә 6 томнан торган бер ай буенча Коръән бүләк итте. Күпләр бу Коръәнне күптәннән инде үзендә булдырырга хыялланган. Хәтта сатып алырга теләүчеләр дә булган. Кулларына шундай бәяләп бетергесез бүләк килеп кергәч, күпләр рәхмәт әйткәндә күз яшьләрендә тыялмады. Мөселманнарга туры юлны күрсәткән изге Коръән шәкертләргә зур бүләк булды. Алай гына түгел, биредә алган белем һәм күнекмәләрне хәзерге кабатлап, ныгытып торырга җиңелрәк була. Ярдәм хәйрия фонды күрмәүчегә Коръән бүләк итеп, аны шатландыр дигән акциянең дәвам итүен хәбәр итә. Күрмәүчеләр өчен Брайль системасында бастырылган 6 томнан торган бу Коръән бик тиз туза. Калкып торган нукталардан торган хәрефләре тигезләнә, тыймланмый башлый. Мөмкин кадәр күбрәк кеше бу Коръәннәрне укый алсын өчен, аларны яңартып торырга кирәк. Хәйрия акциясендә катнашырга теләүчеләр шушы саклы банка картасына акча күчерә ала. Тулырак мәгълүматлы шушы телефон буенча да алырга мөмкин. Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар барганда ярдәмгә Халыкара ислам бизнесы ассоциациясе җитәкчесе Марат Кабаев һәм Татарстанның Балык Бистәсе районы имам мөхтәсибе Рамазан Хисаметдинов белән бергә кунаклар килеп китте. Марат Кабаев ярдәмдә яш була. Тернәкләнү курсларына килүчеләр белән аралаша. Авыр хәлдә калганнарга ярдәм итәргә вакыт тапкан һәм сабырлык күрсәткән кешеләргә Аллаһ Тәгалә үз нигъмәтләрен насыйп итсен ди дин кардәшебез. Балык Бистәсе районы имам мөхтәсибе Рамазан Хисаметдинов нәкъ менә ярдәмдә ислам диненең гамәлдә һәм эшләрдә ачык чагылыш табуын әйтте. Бу ярдәм
узагына 4-нче мәртәбә киләбез. Без инде имамнар күбрәк вагызлыйбыз тел белән. Ә менә монда инде килгәштен кешеләрне күреп, менә ул гамәлдә ничек, менә зур вагыз, зур гыйбрат. Чөнки менә баштан килгән вакытта апаларыбызны, абыйларыбызны алып килгәндә инде кайткачтымны аңладым. Алы тәсирләнеп, бөтен кешенең әйтик тормышка карашы үзгәрә. Монда килүнең файдасын бик күрәм. Чөнки әйтеп китүемчә, без китаплар укыйбыз, вагызны телевизордан карыйбыз, тыңлыйбыз да инде радиолардан. Әмма монда килеп, үз күзең белән күреп, карап, шушы күрнәшләр белән сөйләшеп, монда бит күрнәшләр генә түгел, бар ишетмәүчеләр, бар коляскада йөрүчеләр, шулай иттереп, зур бер гыйбрәт, шуңа күрә инде киләчәктә дә менә шушындый сәфәрләрне безгә дәвамчылык итәргә кирәк. Һәм дә инде шәкертләрне менә үзебез җыябыз да, сау-сәламәт балалар була, апалар була, абыйлар була. Әйтик, башлаганда 20 группа була алар. Инде ел ахырына калырга мөмкин 15-10га. Менә монда инде без аңлыйбыз. Күрмәүчеләр дә инде Аллаһ ризалыгы өчен шушы бала системасы белән укырга өйрәнәләр. Бу безнең өчен бик зур гыйбрат. Чөнки безгә инде бөтен нигъмәтләр бирелгән әманәт итеп саулыкта, сәламәтлектә. Инде әйтәсем килә, монда менә кемнәр эш итә, бик зур хикмәт кирәк, сабырлык кирәк. Аллаһ разы булсын Илдар хәзрәттән, Мәликә ханымнан һәм мөгаллимнәрдән. Һәр бер кешегә дә менә кемнәр менә ашарга пешерәләр монда, кемнәр тәрбияләй, врачларга Аллаһ разы булсын, Аллаһ сабырлык бирсен. Без инде сезнең өчен хәйердага да. Ва галейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Февраль аенда да Ярдәм милли ислам хәйрия фонды электән мәхрүм ителгәннәргә рухи дини тәрбия бирү юнәлешендә Татарстан мөфтие киңәшчесе Илдар Баязитов җитәкчелегендә зур эш алып баруын дәвам итте. Алай гына түгел, фонд җитәкчелеге Татарстан Республикасының иҗтимагый күзәтчелек комиссияләр әгъзалары буларак Пермь крае тәрбия колониясенә барып кайтты. Әлеге колонияда безнең республикадан бәлек булмаган 34 яшь үсмер утыра. Ярдәм фонды җитәкчелеге Пермь крае мөселманнары диния нәзарәте вәкилләре белән берлектә бу яшь үсмерләр белән очрашты. Уку сыныфларында һәм ашханада булды. Хөрмәтле дин кардәшләр, мөселманнар өчен изге саналган Рамазан айы башланырга да озак вакыт калмады. Елның елында Ярдәм хәйрия фонды Ярдәм мәчете ишек алдындагы шатырларда меңнән артык кешегә төрледән төрле ашлар, тәм-томнар, яшелчә, җиләк-җимешләрдән торган мул өстәлләр әзерли. Ифтарларны оештыручылар да, өстәлләрне корыда катнашкан волонтерлар да Аллаһ Тәгалә ризалыгын өмет итеп савапка омтыла. Бу айда бер фарыз гамәлне башкаручы исә нәкъ башка айларда 70 фарыз гамәл үтәгән шикелле булыр. Сөекле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи вә сәлләм ураза тотучы кешене ашатырга булышкан кешегә үзе ураза тоткан кебек әҗер языла дигән. Бу хадис изге Рамазан аенда тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне арттырырга тәрә. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен әзерләнгән бай эчтәлекле һәм күңелләргә үтеп керә торган чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Һәм Аллаһ Тәгалә үзенең ризалыгы өчен эшләнгән эшләрдән разый булса иде дибез. Әссәләмү галәйкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле җәмәгать, иң элек барчабызга да Алла Субхана Тагаланың бәрәкәте, олык рәхмәте булса иде. Һәм ниғмәтле сәләме. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Хөрмәтле җәмәгать, Алла Хак Субхана Тагала Коръан-и Кәримдә һәммә безне дә берничә урында кисәтә. Нинди аят белән? Аузу биллаһи минәштан раҗим. Лагаллакум тәкъилун ди. Әй җәмәгать, бәлки сез акылыгызга килерсез. Аңыгызга кайтырсыз дип безгә мөрәҗәгать итмиме һәм буйырмыймы акылга кайтуны? Җәмәгать, без бу мәсьәләне ничек аңлый алабыз син дигәндә, Аллаһ Хак Субхана Тагаланың сайлау ирке һәммә безгә дә бирелгән бит. Хайваннардагы нәфс бирелеп, фәрештәләрдәге гакыл бирелеп. Гакылыбыз белән фәрештәләр дәрәҗәсеннән арта алабыз. Ә нәфсе безгә буйсынып яшәү дәвам ителсә, ул вакытта хайваннар дәрәҗәсеннән дә түбән әйәбез түгелме соң? Шуңа күрә һәммәбезгә дә хакыйкаттан тайпылмаска,
Ғақылыбызға таянып, хайырлы ғамәлләр қылырға, шушы ғамәлләребіз дүниенің да, ахиретнің да бәрәкәті болу, насиба месірі болсайды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.